2022 елды біздің бүтін дүния башқұрттары құрылтайы мәдениет һәм рухи мирас елы деп иғлан етті. Ресей президенті Владимир Путин указы менен 2022 ел Ресей халықтарының мәдәни мирасы елы деп билдәләнде. Бұл біздің үшін бик әһәмиятле. Әлбәттә, бүтін Ресей халықтары өсінде Владимир Владимирович Путиндің указы зор әһәмият қадана. Чөнки Ресей халықтары мәдәнияты елы ул Ресей халықтарын артабан һаклау, уларның телен, мәдәниятен үстерү хәстәрлеге менән һугарласак. Без дә ошо 2022 елда шул хәстәрлеккә зур өстенлек бирергә тырышасакбыз. 2022 елдың мәдәният рухи мирас елы булуын күземдә тотып, үткән елдагы берничә мөһим вакыйганы ла искә төшереп, искә алып үтке килә. Иң беренчеһе ул әлбәттә Башкортстаныбыз бүтән дөнья фольклориадаһын үткәрү үзәгенә әйләнде. Бүтән дөнья фольклориадаһы айканлы Башкортстаныбызга 200-нән артык илдән, дөньяның бүтән тарафтарынан, бүтән континенттардан фольклор байлыгын үзенең рухында йөртүче делегациялар килеп, шул байрамда катнашты. Башкортстан ошо көндәрдә дөнья фольклориадаһының улы байрамына әйләнде. Бұл безнең республикабыз өчен зур шатлык, зур куаныч. Башкортстаныбызны дөнья күләмендә танытту күренешләренең беренә әйләнде. Үткән 21 елда миңа Бөрьян районында атаклы Шүлгәнташ мәмәрйәһе янындагы Йылкы сыккан күле эргәһендә Акбузатка һәйкәл асу тантанаһында катнашу бәхете тейде. Бұл Акбузатка мөхәббәт һәйкәлде күренекле скульпторыбыз Өлфәт Кубагышевтың иҗади эше булып тора. Бөрьян районында мына үткән елларда бик зур мөһим әһәмиятле сара эштәр аткарылып килде. Унда Шүлгәнташ мәмәрйәһенең музей курсаулыгы төзелеп бетеп килә. Миңа шул эш өчен җаваплы Данир Әхмәди улы Гайнуллин ошо музей курсаулыктың ничек төзелеп ятканын алып барып, күрһәтеп, бик зур куаныч кичерергә туры килде. Рухи мирас елы ул бына шул ук Мөхәммәд Сәлим Өметбаевтың һәр асаба башкортка үләңдәрде һәм риwayәтләрде белергә кирәк, белү фарыз дигән үзләрен яңадан искә төшереп тора. Димәк, рухи мирас ул безнең авыз тел байлыгын, авыз тел иҗады байлыгын, фольклорды, рухи мәдәнияттың бүтән төрләрен артабанда һаклауды, өйрәнүде, фольклор кумарткаларын бастырып чыгаруды күз уңында тоталар дип исәпләйм. Шул
айқанлы мен өзімдің бір ішім турасында кубанычым менен ортаклашып өткім килә. Миңа өзімдің ижады эшмәкәрлегем дәверендә бір 50 ел самаһы бардыр, артыграк, 50-60 ел буе, ярты буат буе бик күп ерләрдә, бик күп төбәктәрдә фольклор байлыктарын, топонимика байлыктарын йыеп йөрергә һәм өйрәнергә насип булды. Менә шулай канлы еребезнең тере хәтере, топонимика серләре дигән китабым басылып сыкты. Менә бу топонимика ул шулай ук безнең рухи мәдәниятебез, рухи мирасыбызның бик зур бер өлеше. Әле ошо көндәрдә мин халык иҗады хазиналары дигән бер том фольклор кумарткалары байлыгын әзерләп, китап итеп Башкортстан китап нәшриятына тапшырдым. Бұл зур томга шул 50-60 елдар эчендә мин йөргән юлдарда, экспедицияларда, гыйльми командировкаларда язып алынган халык йырлары, риваяттар, легендалар, әкияттар, эпостар, мәкалдәр һәм әйтемдәр һәм башка төр фольклор кумарткалары тупланды. Әгәр дә буда ошо халык иҗады хазиналары быелгы Рәсәй халыктарының рухи мирас елында басылып сыкка, шулай ук бұл минең халкым алдында күрһәткән бер хезмәтем булыр иде. 2002 ел, димәк, мәдәният һәм рухи мирас, Рәсәй халыктарының рухи мирасы байлыгы йылы дигән исем астында үтәсәк. Шуңа күрә безгә рухи мирасыбызны хакларга, үстерергә, уны пропагандалауга, яшь буынды рухи кыйммәтләребез өлгеһендә тәрбияләүгә нык игътибар бүлергә кирәк. Әйдәгез, рухыбыз яшәһен, рухыбыз үсһен, рухы барның тамыры нык, киләсәге ышанычлы. Амин, шулай булһын.